Салмак кына моң агыла, кошлар нидер серләшә. Сезгә кайнар сәлам юллый Даминова Миләүшә. Туган ягым Кама тамагы, туфан ягы итте һөнәрле. Кама тамагында гомер итәм, хезмәт белән үтеп көннәрне. Табигатьне сөям һәр фасылын, язмы, җәйме, көзме, кышмы ул, һәр берсе дә ямьле, матур ана, кышта аклык, сафлык, көзем. Һәр бер кеше бәхет төшенчәсен аңлыйдыр ул бәлки үзенчә, тату гаиләң, сөйгән эшең, үзе бәхет бит ул минемчә. Мин бәхетле, Тукай җанын аңлый алам, Сәйдәш моңын таный алам, һәм туфаннан үрнәк алам, югарыга үрләп барам. Илем ышанып тапшырган киләчәген кулыма, өметләрен маяк итеп атлыйм мәктәп юлына. Ә икенче гаиләм ул мәктәбем, һәр көн киләм анда ашкынып, өмет белән карый, ничә пар күз, аңлата алмыйм хисләр ташкынын. Мөгаллимә булу җаваплы эш, бик зур көч һәм акыл сорала. Бер урында тору һич ярамый, кирәк яңа үрләр яуларга. Таңнан да иртәрәк торып, кояштай балкып йөрим, яңа ачышлар ясарга хыяллар татып йөрим. Үз-үземә бик таләпчән булып, күтәрәмен һәр чак белемне, укучыларыма төшендерәм нечкәлеген туган телемнең. Мин канәгать, нәтиҗәләр яхшы, шәкертләрем җиңү яулыйлар, ярыш бәйгеләрдә актив булып, алгы сызыкларда атлыйлар. Дәресләргә зур әзерлек кирәк, белем өчен кирәк ихтыяҗ, балаларда кызыксыну булсын, игътибарга алар бик мохтаҗ. Татар теле туган телебезгә, тәрбияләр өчен мәхәббәт, күп эзләнәм, яңалыклар кертәм, ә нәтиҗә үссә бик рәхәт. Хезмәтемне сөям, мәктәбемне, әйтерсең лә киләм бәйрәмгә, балаларның шаугыр килүләрен сагынып йөрим кайчак җәйләрдә. Укытучы иң изге, иң кирәкле һөнәр. Укытучы булып туарга кирәк ди халык. Балаларны ярату, гомерең буе аларга үрнәк булу һәм алар белән аралашу күпме көч таләп ителә бу һөнәр кешесеннән. Күп эзләнү, осталыгыңны, белемеңне арттыруда укытучы өчен бик әһәмиятле. Минем эшем һаман эзләнүдә, белемемне арттыруда. Укучыларым белән бергәләп фәнни тикшеренү эшләре дә оештырабыз. Эзләгән табар диләр бит. Әйе, минем табышларым яңа эшемдә үз җимешләрен китерә. Без балалар күңеленә нинди орлык сала алсак, хезмәтебезнең җимешләре дә шундый булачак.